Безнең планета бик күп хайваннарның өйе ул. Алар дөньяның төрле кисәкләрендә, материкларда яшиләр. Кайбер җәнлекләр берничә материкта яши ала, кайберләре бары җылы якта, яисә киресенчә, карлы-бозлы, салкын җирләрдә тормыш итә. Мәсәлән, гризли аюы Төньяк Америкада яши. Ул безнең урманнарда очрый торган көрән аю шикелле үк зур, көчле һәм авыр. Иң зур гризлиларның буе 4 метр, авырлыгы 1 тонна, 1000 килограмм. Гризлилар көрән аю кебек балык ашыйлар, үсемлек тамырлары белән тукланалар, җиләк, бал яраталар. Очлы тырнаклы, зур тешле гризлидан бөтен хайваннар куркып тора. Ала кизән яисә скунс Көньяк Америка хайваны. Скунс артык зур түгел, бездәге бурсык кебек кенә. Шуңа күрә аңа зуррак йырткычлар һөҗүм итәргә мөмкин. Бу вакытта зирәк скунс койрыгы янындагы махсус биздән бик тәмсез ис чыгара һәм дошманыннан тиз генә качып котыла. Бездә попугайларны зоопаркта күреп була. Кемдер аларны өендә дә тота. Әмма Көньяк һәм Үзәк Америкада алар урамда очып йөри. Әйе, бездәге чыпчыклар һәм күгәрченнәр кебек. Төрле төсләрдәге ара попугайы нәкъ менә шундыйлардан. Борынгы индеецлар араны көчле тавышы өчен үз иткән. Авылга чит кешеләр якынлашканда, бу попугайлар бик көчле тавыш белән кычкыра торган булган. Шулай итеп алар хуҗаларын көтелмәгән кунаклардан, кайвакыт хәтта дошманнардан саклаган. Ара попугайлары бик матур һәм зур гына түгел, акыллы да. Алар 100дән артык сүз һәм дистәләгән җөмләне истә калдырырга сәләтле. Кояшлы Африкада яшәүче жираф коры җир өстендә яшәүче иң озын буйлы хайван. Аның буе 6 метрга кадәр җитә. Буеның эчтән берен жирафның муены алып тора. Жирафның каны бик куе, ул аңа бер авырлыксыз башын өскә күтәрергә һәм аска төшерергә ярдәм итә. Каны сыек булса, жираф бик агачларга яисә су эчәргә үрелгән саен аңын югалтып егылыр иде. Аяклары нечкә һәм озын булуга карамастан, жираф бик шәп йөгерә һәм оста сикерә. Борынында мөгез урнашкан мөгез борын исә Африкада да, Азиядә дә очрый. Кайбер мөгез борыннар бер, кайберләре хәтта 2 мөгезле. Ул бик зур һәм авыр хайван. Аның озынлыгы 5 метрга, авырлыгы 3500 килограммга җитәргә мөмкин. Мөгез борын үсемлекләр, үләннәр, агач тамырлары белән туклана. Ул көненә 72 килограмм азык ашап бетерә ала. Африка ярларына якын Мадагаскар утравында лемур исемле зур күзле җәнлек яши. Ул җиләк җимешләр, үсемлекләр, төрле үләннәр, чәчәкләрдәге нектар белән туклана. Ул бака, кәлтә, бөҗәкләр дә ярата, тик аларны тотырга иренгәнгә күбрәк үсемлекләргә өстенлек бирә. Артык ашыкмыйча, артык тырышмыйча, үз рәхәтенә яшәү күңеленә хуш килә. Азиядә Кытай дигән илдә сиңа мультфильмнардан бик яхшы таныш булган панда яши. Ул аюның якын туганы. Панда тиз йөгерә белми, әмма агачларга бик яхшы үрмәли. Агач ботагына сузылып ял итеп ятучы панда бик еш күренеш. Бу хайван нигездә бамбук белән туклана. Көненә 30 килограмм үсемлек ашап бетерә ала. Австралия дигән гаҗәеп илдә көнгөрә яши. Ул ширәм, җиләк җимеш, агач, үсемлек тамырлары белән туклана. Аның 4 тәпиге бар. Арткы тәпиләре алгыларына караганда берничә тапкыр озынрак. Шуңа күрә көнгөрә йөри дә, йөгерә дә алмый. Сикерә генә. Ана көнгөрәнең эчендә сумкасы, кесә кебек җыерчыкланып торган тирисе була. Көнгөрәгә бу сумка баласын үстерү өчен кирәк. Нәни көнгөрә җитлекмичә туа. Ул йөри дә, сикерә дә алмый. Күзләре ачылмаганга берни күрми дә. Авырлыгы да нибары 30 грамм була аның. Менә шуңа күрә ул әкрен генә үрмәләп
әнисенең эчендәге сумкасына кереп утыра. Сумка эчендә имчәкләр урнашкан була. Шулай итеп Көңгерә баласы көне-төне әнисенең сөте белән туклана. Әнисе янында аңа җылы, тыныч һәм рәхәт була. Карлы, бозлы, мәңге салкын Антарктидада диңгез кошлары, аклы-каралы пингвиннар яши. Алар бик яхшы yüзә һәм суга чума, ә менә оча белми. Пингвиннар балык, моллюски, вак кыслалар белән туклана. Балаларын бергәләшеп карый. Бу кошларда хәтта нәни пингвиннар өчен балалар бакчасы да бар.